Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 3 июль пәнҗешәмбе көне сез турыдан-туры эфирда Төркия АВАЗ радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT тыңла кушымтасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израильнең камау астындагы Газаның төрле җирләренә оештырган һөҗүмнәрендә ярдәм эзләгән кешеләрне дә кертеп, ким дигәндә 90 фәлестинле үтерелгән, күп санда кеше яраланган. Израильнең һөҗүмнәре Газаның үзәген Хан Юнус шәһәрен, Газа шәһәре һәм Газаның төньягындагы фәлестинлеләрне тәмәк итеп алган. Бу һөҗүмнәр Дональд Трампның Израильнең камау астындагы төбәктә 60 көнлек утны туктату тәкъдимен кабул итүе турында белдерүеннән соң башкарылды. Хамас исә тәкъдимне Milli киңәшләшүләр аша тикшерәчәген белдерде. Премьер-министр Беньямин Нетаньяхуның Ликуд партиясыннан булган министрлар шурасы әгъзалары Израильнең басып алынган Ярданның көнбатыш үзәнлеген Израиль парламенты Кнессет елга киткәнче, ягъни ай азагына аннексияларга чакырды. Министрлар бу мәсьәләгә кагылышлы гаризаны Нетаньяхуның киләсе атнада АКШ башы Дональд Трамп белән үткәреләчәк һәм Хамас белән Газада 60 көнлек утны туктату өчен тотыклар алмашу мәсьәләләре каралуы көтелгән очрашу алдыннан әзерләде. Гаризага министрлар шурасыннан 15 министр һәм Израиль парламенты Кнессет рәисе Амир Оханы кул куйган. Индонезиянең Бали утравына бара торган паром баткан. Анда ким дигәндә 4 кеше һәлак булган, 38 кеше югалган. Эзләү-коткару агентлыгы мәгълүматларына караганда, КМП Тоно Пратама яе паромында 65 кеше булган. Әлегә кадәр 23 кеше коткарылган, ләкин коткару эшләре көчле җил, бик зур дулкыннар һәм көчле агым аркасында авырлыклар белән бара. Пакистан һава көчләре командиры 10 елдан соң беренче тапкыр Америка Кушма Штатларына сәфәр ясады. Бу сәфәрнең максаты хәрби хезмәттәшлекне тирәнәйтү һәм уртак стратегик мәнфәгатьләрне үстерү дип белдерелде. Һава көчләре командиры Захир Әхмәд Бабир Синхуның бу сәфәре Пакистан җир өсте көчләре командиры генерал Асим Мөнирнең үткән ай азагында Ак йортта АКШ башы Дональд Трамп белән очрашуыннан соң кыска вакыт узгач булды. Ике сәфәрдә Һиндстан белән Пакистан арасында май аенда булган һәм соңгы еллардагы иң кискен бәрелешләрдән саналган киеренкелектән соң тормышка ашты. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Җәй башланганнан бирле Төркиядә урман янгыннары кискен артты. Рәсми мәгълүматларга караганда 1 июньнән бирле 1500дән артык янгын теркәлгән. Төркия ил башы Рәҗәп Тайип Эрдоган янгын белән көрәш төркемнәренең 27 очкыч, 105 бурала һәм 14 пилотсыз очу аппараты белән тәүлек буе эшләүләрен белдерде. Янгыннарны контроль астына алу өчен якынча 6000 су сиптерү машинасы һәм беренче ярдәм техникасы, шулай ук 25000 урман хезмәткәре эшли. Эрдоган янгыннар өчен җаваплы булган 31 кешенең кулга алынуын әйтте. Төркия ил башы урман янгыннарының никадәр кызганыч булса да бөтенләй диярлек кешеләр белән бәйле рәвештә чыгуын ассызыклады. Дәүләтебез әлбәттә кирәкле барлык чараларны күрә, ләкин иң мөһиме янгын чыгуга киртә кую икәнлеген онытмаска кирәк, диде Эрдоган һәм ватандашларны киләсе 2 ай буе бик игътибарлы булырга чакырып, яшел ватанны сакларга өндәде. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Фәләстинле каршылык күрсәтү төркеме Хамасның Шура мәҗлесе рәисе Мөхәммәд Дәрвиш җитәкчелегендәге вәкиллек белән Анкарада очрашты. Фидан Төркиянең Газидәге күпләп үтерүне туктату һәм төбәккә тиз арада гуманитар ярдәм җиткерүгә өстенлек бирүен әйтте. Ул шулай ук Фәләстиннең Газда, Ярданның көнбатыш үзәнлеге һәм көнчыгыш Куддусны үз эченә алган бер бөтен булуын, Төркиянең Фәләстин дәгъвасын Фәләстин иреккә ирешкәнче яклауны дәвам итәчәгенә басым ясады.
Илон Маскның Starlink системасы Шри-Ланкада интернет хезмәтләрен башлап җибәрде. Утрау дәүләте Шри-Ланка хәзер Көньяк Азиядә Starlink хезмәтенә тоташкан икенче ил булды. Ширкәт җитәкчесе Илон Маск шәршәмбе көнне ясаган белдерүендә Starlinkның Шри-Ланкада интернет хезмәтен башлавын раслады. Маск X платформасында Starlink хәзер Шри-Ланкада кулланыла ала дип язды. Ширкәт узган айда Бангладешта да хезмәт күрсәтә башлаган иде. Бу елның март аенда Пакистанда Starlinkка илдә эшчәнлек алып бару өчен вакытлыча каршы чыгу юк документы бирде. Бу елның башларында Һиндстанның ике телекоммуникация гиганты Starlink интернет хезмәтен илгә кертү өчен SpaceX белән килешү имзаладылар. Америкалы миллиардер Илон Маскның ширкәте SpaceX-ның бер бүлеге булган Starlink бүгенге көндә 125тән артык ил һәм төбәктә эшчәнлек башкарып үзенең глобаль кырларын бик тиз киңәйтте. Starlink түбән җир орбитасындагы иярченнәрдән торган йолдызлык кулланып, ерак яки интернет хезмәтләре җитәрлек булмаган төбәкләрдә интернетка тоташу тәэмин итә. Җирле мәгълүмат чараларында чыккан хәбәрләргә караганда, Иран илбашы Мәсүд Пезешкиян хөкүмәтнең атом энергиясе агентлыгы белән мөнәсәбәтләрне туңдыруны таләп иткән канунны раслады. Рәсми хәбәр агентлыгы Пресс-ТВ һәм Мехр агентлыгы белдергәнчә, Иран илбашы Мәсүд Пезешкиян шәршәмбе көнне иленең халыкара атом энергиясе агентлыгы белән хезмәттәшлеген вакытлыча туктатуын әйтте. Ярым рәсми Тасним агентлыгы да илбашының хөкүмәтнең агентлык белән элемтәләрне туктатуын таләп иткән канунны раславын хәбәр итте. Узган атнада Иран парламенты атом энергиясе агентлыгы белән хезмәттәшлекне туктату турында канун проектын кабул иткән иде. Бу адым Израиль һәм АКШ белән соңгы хәрби бәрелешләрдән соң Тәһран белән БМОның атом технологияларын тикшерү оешмасы арасында күзәтү һәм ачык булу мәсьәләләрендә килешмәүчәнлекнең тирәнәю нәтиҗәсендә ясалды. 13 июньдә башланган 12 көнлек бәрелеш Израильнең Иранның хәрби һәм атом тышкырылмаларына һава һөҗүмнәре оештыруы белән чыккан иде. Тәһран моңа җавап итеп, Израильгә ракета һәм пилотсыз очу аппаратлары һөҗүмнәре оештырды. АКШ исә Иранның 3 атом корылмасына бомбалар ташлады. Бәрелеш 24 июньдә гамәлгә кергән АКШ яклавындагы утны туктату белән тәмамланды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Түркияның тышкы саясаты топшу тізбәбізнің бүгінгі жарылышында Илбашы Эрдоғанның НАТО саммитындағы чыгышы һәм Түркияның НАТО визионы күз аллауы темасына тоқталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фән докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Нидерландның Гага шәһәрендә оештырылган НАТО дәүләт һәм хөкүмәт башлыклары саммиты глобаль билгесезлекләр күбәйгән чорда үткәрелде. Илбашы Раджеп Тайип Эрдоğan югары дәрәҗәле очрашудан соң ясаган чыгышында Төркиянең НАТОның көн үзәк роленә кагылышлы күз аллавын, визионын билгеләп узды. Эрдоğanның сүзләре дөнья көн тәртибен тетрәткән кризисларның мөһим өлешенең Төркиянең якын географиясында яшәнүе чын барлыгына игътибарны юнәлтте. Хәзерге вакытта халыкара көн тәртибендә өстенлек итүче вакыйгаларның барысы да диярлек Төркиянең якын тирә-ягында яшәнә. Илебезне бөтен шушы кризислардан, кайнар бәрелешләрдән һәм кирәклекләрдән читтә тотарга тырышабыз. Бу басмасау НАТО саммитының глобаль конъюнктурдагы әһәмиятен чагылдырган кебек, Төркиянең геополитик торышының сизгерлеген дә билгеләйде. Әйтик, Гага саммитында берлектәшләр алдыбыздагы 10 ел эчендә саклану чыгымнарын милли тулайым табышның 5%-на җиткерү карарын кабул итеп, иттифакның иминлек өлкәсендәге тәвәккәллеген раслады. Бу тарихи карар арткан кризислар алдында НАТОның коллектив тотышын ныгытуны максат иткән булса, Эрдоğan тарафыннан да хәзерге янау шартларында зарурият буларак бәяләнде.
Эрдоанның Гага саммитындан соң ясаган чыгышы һәм региональ кризисларга кагылышлы аннык тотышларны һәм дә принциплы позицияны чагылдыручы төп юлламаларны үз эченә алды. Якын көнчыгышта тынычлык чакыруы бу юлламаларның башында торды. Израиль белән Иран арасында яшәгән киеренкелек һәм Газада дәвам итүче трагедия нисбәтеннән Эрдоан төбәктә даими хозурның урнаштырыла алынуы өчен бөтен актерларның берлектәшләр белән бергә булу җаваплылыгын үз өстенә алуының зарурлыгына басма ясады. Төркия дәүләт башлыгы Америка Кушма Штатлары ил башының радарлыгы белән тәэмин ителгән вакытлы утны туктатуны канәгатьлек белән каршылауларын белдереп, моның даими тынычлыкка әйләнү өчен тарафларның шартсыз үтәлешен көтүләрен искәртеп узды. Бирәктә якын көнчыгышта тынычлыкны урнаштырылуы өчен һәркемнең үз өлешен кертүе кирәк дигән сүзләре Төркиянең төбәк тынычлыгы өчен коллектив тырышлыкка ясаган көчле чакыруын йомгаклый. Анкара үз бурычын үтәргә дәвам итәчәген игълан итеп, бу мәсьәләдә лидерлык ролен үз өстенә алырга әзер булуын билгеле итте. Чыгышының башка бер юнәлеше глобаль гаделлек һәм вөҗдан чакыруы иде. Эрдоан Израильнең Газада ясаган чолганышы һәм һөҗүмнәре аркасында яшәгән зур гуманитар фаҗиганы халыкара вөҗданга мөрәҗәгать итеп телгә алды. Газада 2 елга якынайган барышта дистәләрчә мең гаепсез тырыш халыкның үлүен, 100 меңнән артык кешенең яралануын һәм шәһәрнең хәрбәләргә әйләнүен хәтерләтүче дәүләт башлыгы вөҗданны бер генә кешедә мондый вәхшилеккә тавышсыз кала алмый. Бәбиләр йоклаган чакта тын торыла, сабыйлар үтерелгән чакта тавышсыз калып булмый сүзләре белән халыкара җәмәгатьчелекнең битарафлыгына реакция күрсәтте. Бу искиткеч белдерү Төркиянең Фәлистин тотышын һәм җәберләнүче белән бергә булуын анык рәвештә билгеле итә. Салкын сугыш чорында коллектив саклану иттифакы буларак шәкилләнгән формалашкан НАТО 1990 еллардан бирле Боснияда һәм Косовода тынычлык саклау, Ливиядә хәрби катышу, Әфганстанда террорчылыкка каршы көрәш кебек төрле миссияләрне үз өстенә алып, хәрби һәм сәяси вазифа мәйданын киңәйтте. Русиянең Крымны аннексияләүе һәм Украинаны басып яулап алуыннан соң яңадан Европада җирләрне саклап калуга юнәлгән иттифак бер вакытта Кытайның күтәрелүе, кибер куркынычсызлык, климат үзгәрешләре кебек яңа көч күрсәтү тырышларына каршы да стратегик ахәң эзләнүендә. НАТОның бер рәвешле киң кырлы тәэсирле булуы аны тарихта тиңсез ваз кичилмәс иминлек курылышы структурасы буларак билгеләде. Моннан тыш, иттифак тарихында һәрвакыт йөк бүлешү, трансатлантик ахәң һәм милли приоритетларның баланслы бәхәсләре булды. АКШ белән Европалы белектәшләре арасында саклану чыгымнарының гадел таратылуы, Европаның стратегик үзидарәчелек эзләнүе һәм НАТО эчендә карар кабул итү барышларында төрле караш тотышлары иттифакның табигатында булган бәхәс мәсьәләләре. Бу эчке киеренкелекләргә карамастан, бер генә әгъза илнең дә бүгенгә кадәр НАТОдан чыкмавы һәм иттифакның ахәң сәләте НАТОның нигезендәге чыдамлыгын күрсәтә. Бирәктә йөкне бүлешү темасы НАТО литературасында гел көн тәртибендә булган мәсьәлә. Бу җәһәттән 2025 елгы саммитта кабул ителгән саклану чыгымнарын 5%-ка җиткерү карары Русиянең агрессив тотышы һәм күбәйгән янаулар алдында бирәктә Европалы белектәшләрнең тагын да күбрәк җаваплылыгын үз өстенә алачак яңа чорның ишараты булды. Гаагадагы НАТО саммитыннан соң ясалган белдерүләр һәм Илбашы Эрдоан билгеләгән визион Төркиянең милли мәнфәгатьләре белән иттифак теләктәшлеген баланслаучы тотышын чагылдыра. Эрдоан тәкъдим иткән күренештә Төркия мөстәкыйльлек һәм иминлек мәсьәләләрендә ташламассыз тотышын күрсәтсә,
birlikteşlik ruhuna beyilligen doğruluğunda anık ülüşleri bilen kürsatuşaylı. Terörçülükka karşı küreşte ittifakını ortak tutuşta turjuga ündevşe. Yakın künçığışta tınışlık için bütün dünyana cevaplık olırga şakıruşu hem Ukrayna krizisinde şişiliş ezillevşe kirişlerini, inisiyativalarını eydep baruşu Türkiye profili NATO'nun kileşeginde uzak aktör bularak bilgilene. Erdoğan'ın güzellavşe sözleri Türk cemaatçiligine de mühim yollama jitkire. Türkiye global bilgisizlik şurunda NATO'ga bartik ahen kürsatuşu ağzadan tış menfaatlerin saklağında ortak iminlikке ilişkirtuşu lider il vaziyetinde. Netice olarak global bilgisizlikte stratejik tayanış olarak NATO içindeki bar buluğun devam etuşu Türkiye, İlbaşı Erdoğan liderliğinde hem regional tutarlılıkının aşkışı hem de ittifakının ortak kıymetlerine yöneliş birüşü il olarak algılangan çıga. Bu qaraş tutuşu NATO kileşeginin şekillenüğünde Türkiye'nin vazgeçilmez rol oynayacağın hem halkara arenada milli duruşu bilen ihtiramga layık vaziyette bulacağını gösterdi. Muhtaram tanışır, halkara münasebetler bilgisi, fenler doktoru Cemil Duvaç Eybek'nin anlatmasını tanıdığız. Kilesi topşuda görüşkenge kadar isen emin bolağız. Türkiye'nin tışkı siyaseti. Tatarlarning Türkiye'ge muhacirligi. Muhtaram tawşar, Türkiye'ge Tatar hücretine bağışlangan tawşı tizmebizning bugünkü 27-nji bölігінде Gaptil Bari Battal Taymaz türünde söz alıp barыбызda devam ettiribiz. Mısır'da okup qaytkandan soň 10 yıl boyuna jurnalist, mügallim, cemaat işleklisi bularak ulu hizmetler boşkargan Gaptil Bari Battal Sovet hakimiyetin tanımı. 1918 yılının yazında Sovet hakimiyetini kabul etmegen Milli Medeni Muhtariyet Sovet hükümeti ukazı bilen turatılgıç, Millet Meclisi a'zalari bilen birge Gaptil Bari Battal'dı Petropavlovsk, Kızılyar şehirine giderge mecbur bula. Biride ol Gaysa, Yenikeyev, Şeyhullah Alkin, Fatih Kerimi, Gayas İshaki, Fuat Toktarov, Obaydullah Bubi, Zakir Qadiri hem Ömer Terekulovlar bilen Milli Medeni Muhtariyatının Kişi Milli Meclisin uyuştura. Olar Gayas İshaki bilen birlikte Mayak isiminde siyasi, edebi, milli gazet çıgaraga kirişeler. Bu gazet garip çırıftı. Kağız kıtlığı bulu arkasında ağır şartlar astında çıgarıla. Mayak gazeti 30 son çıkkandan soň Kolçak hükümeti tarafından yabıla. Şundan soň Qozan yağına, gailesi yanına qaytırga tilegen Battal, Qozan Kızıllar kulunda bulu sebeple onda kadar qayta almayım. Bir tanışının şakırı bilen Yekaterinburg şehrinde pedagogika kurslarında dersler bire başlaydı. Onun leksiyalarını tınlawçılar arasında Fathil Qadir Süleymanov da bula. Fathil Qadir soňra Türkiye'de Gaptil Qadir İnan ismi bilen tanılýan galim. Kızıllar künçüğüşka taba hareket etken soň Battalda künçüğüşka taba gide. Ol 1919 yılda Tomsk şehrine barıp ornaşa. Onda biraz turgandan soň Qozanga qaytyrga karar bire. Lekin Qozanga qaytkaç qulga alına hem türmege yabıla. Biraz türmede oturgandan soň hizmet lagerine jiberile. Lagerda ol vatandaşlar soğuşa bitkenge kadar qala. 1920 yılda Battal lagerdan qaçu şarasına kirişe hem yolgan dokumentlar bilen bir
коммунист кыяфәтендә бакуга юнәлә. 1921 елда Баттал яшерен рәвештә Финляндиягә китә һәм 1925 елга кадәр шунда гомер кичерә. Биредә ул Финляндиядә яшәүче милләттәшләребезнең балаларына белем бирә. Шуның белән бергә үзе фин һәм француз телләрен өйрәнә. Габделбари илдән читтә дә каләмен кулыннан куймый. Үзе кебек үк Совет хакимиятен кабул итмәгән һәм эмиграциягә киткән Азербайҗан милли лидеры Эмин Рәсүлзадә тарафыннан Истанбулда чыгарылган журналга Казанны имзасы белән милли мәсьәләләргә багышланган мәкаләләрен җибәреп тора. Биредә ул үзенең иң әһәмиятле хезмәтләреннән берсе булган Казан төрекләре исемле хезмәтен яза. Финляндиядә төрле чанаклардан бай материал кулланып әзерләнгән әлеге әсәрне Баттал Төркиягә күчеп килүгә китап итеп бастырып чыгара. Аның бу әсәре Төркиядә татар тарихын өйрәнүче ничә буын галим өчен мөһим бер чыганак булып тора. Казан төрекләре 1966 елда Анкарада кабат латин хәрефләре белән дә дөнья күрә. Габделбари Баттал 1925 елда Төркиягә күченгәч исемен Габдулла буларак алмаштыра. Төркиядә фамилия алу турында канун кабул ителгәч, Таймас фамилиясын да алып, Абдуллах Баттал Таймас була. Ничә еллар буе юлдашы каләм булган Баттал Төркиягә күчеп килгәч тә әсәрләрен язуна дәвам иттерә. Төркиядә кайда гына эшләсә дә, Баттал фәнни тикшерү эшенә көчен кызганмый. Матбугатта, бирәктә фәнни матбугатта, төрки телләр, төрки халыклар, Казан ханлыгы, Казан төркиләре, Төркия тарихы, милли хәрәкәт мәсьәләләре турында мәкаләләрен актив бастыра. Аның хезмәтләре төрек мәдәнияте, вакыт, яңа сабах, төрек йорды, хакимияте миллия, төрек диле, төрек иле, ойын тарихы һәм башка журнал һәм газетләрдә, Германиядә, Мюнхендә, төрек телендә Советлар иле белән бәйле чыккан Дәрги журналында даими басылып тора. Журналистлык эшчәнлеге өчен ул Төрек дил курумына, төрек теле җәмгыятенә әгъза итеп кабул ителә. 1950 елларда ул әле Татарстанда алар хакында әсәр язу түгел исемнәре дә оныттырылырга тырышылган шәхесләр Муса Биги, Хади һәм Садри Максудилар, Рәзәтдин Фәхретдин вә Гаримҗан Баруди хакында китаплар бастырып чыгара. Аның шулай ук 40-нчы еллар ахырында 2 китапта басылган хатирә китаплары да Рәсәйдәге, Русиядәге инкыйлаб елларындагы татар җәмгыяте тарихын өйрәнү өчен мөһим чыганак булып тора. Узын, төрле вакыйгаларга бик мул булган гомеренең соңгы елларын Истанбул шәһәрендә уздырган Баттал Таймас үзеннән соң бай иҗади мирас калдырып, узын гомер сөреп, 1969 елда бу фани дөньядан бакыйлыкка күчә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фән докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан интернет һәм кесә телефоннарының TRT Динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз.
Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килокесешлыгыннан Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.rtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.rtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасы аша. Вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.